Бушлай тауыш беру системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Исәнмесез, хәерле иртә, кадерле җыр моң яратучы дуслар. Эфирда кайнар хит һәм мин Ләйсән Гарифуллина. Ял атнасы инде артта калып бара, алда әле безне тагын да яллар көтә. Әйдәгез бар мәшәкатьләрне онытып, бүген апрель айының кайнар унлыгы белән танышып үтик. Бит апрель айында безне яңа җырлар һәм хәтта клиплар да көтә. Я, хәер дуслар, барысын да үз урынына күчербез. Инде сезнең экраннарда шушы телефоннар. Сез аларны язып җибәрә аласыз. Инде теге яки бу җыр ошый икән, нәкъ шушы номерларны телефоннарынан җыярга кирәк. Шулай ук Болгар радиосы дулкыннарында да әлеге җырлар яңгырый. Аларны ишетеп тыңлый аласыз. Һәм шулай ук 5577 саннарына ТНВ сүзеннән соң буш ара калдырып, җырның кодын да язып җибәргә кирәк. Шунсын искәртеп үтәсем килә, әлеге ысул түләүле. Ә менә бүген 1 сәгать дәвамында сез тавышларны бушлай бирә аласыз. Әгәр дә хәтерләсәгез, инде бу атнада безнең көлке көне билгеләнеп үтелгән иде. 1 апрельдә уздырыла торган әлеге көндә безнең җырчыларыбыз ничегрәк уздырган икән? Алдап, юллап, шаярып, көлеп, елмаеп, бәлки елаптыр. Кыскасы, монсына да без бүген ачыклык керттербез. Балам, бал, әнием, гүл дип моңланучы Сирина Зәйнетдинова 1 апрель көнне кызы Эльвина белән Instagram битендә барлык шаяруларга ышанып, вакытларын уздырганнар. Кайсысы инде мин өйләнәм дип пост урнаштыра. Кайсысы без бала көтәбез дип тест кертә. Аларны SMS аша котлый арып талып биттем дип елмаеп сөйләде безгә Сирина Зәйнетдинова. Ә менә үзе берәүне дә алдарга өлгермәгән, хәтта WhatsApp аша килгән открыткаларга да җавап язарга өлгермәгән ул. Ни өчен дигәндә, вакыты булмаган. Атна буе эшләдем, шуңа күрә берәүне дә алмадым, арып биттем дип сөйләде ул безгә. Инде апрель айында Сирина Зәйнетдинова катнашучылар арасында аны күрүбезгә без шиксез шатбыз һәм әйдәгез аның моңлы тавышы белән бергәләп ләззәтләник. Бала, кызым, мин күрәм, сине бәхетсезлек көтә. Бәхетсезлек. Сабыр бул, балам, сабыр бул. Сабыр бул, алда барсы да Алла берсе. Кызым, балам. Бал сүзеннән алынганмы, шундый татлы сүз балам. Куанып җирдә яшәргә, көч-сихәттән алам. Бал капкандай булам, балам, әнием дибендә эшсә. Балам байлыгым булганда, алтын көмешләр нәрсә. Баланнарда да бал сүзе, ни гашык икән булай. Баланашларны гына кушып бирмәсен Ходай. Баланнарда да бал сүзе, ни гашык икән булай. Баланашларны гына кушып бирмәсен Ходай. Дөньяларым яктыра, куенына сарыламда, кояш кенләшеп тора. Минем өчен иң гүзәл ул, бар дөнья гөлләреннән. Балам дип яратып дәшсә, балтама телләреннән. Алсу алмам бит син минем, алтыным саф көмешем. Изге күкләрнең бүләге, иң кадерле кешем. Алсу алмам бит син минем, алтыным саф көмешем. Изге күкләрнең бүләге,
Кызым, Сіз? Кызым, мен бит әйтеп өлгермәдем. Бәхетсезлек артындан сені улы бәхет көтә дип әйтмәкче идем. Сен бит хәзерге вакытта бик бәхетле. Шулаймы? Мен бит бәхетле. Olsa almam bitsin yine altının saf gümüşün İzi göklerinin güleği İlkin kadirli kışın Olsa almam bitsin yine altının saf gümüşün İzi göklerinin güleği İlkin kadirli kışın İzi göklerinin güleği İlkin kadirli kışın İlkin kadirli Сирина Зейнеддинова һәм Илвина. Әгәр дә әлеге җыр сүзгә ошаса, әлбәттә сез әлеге җыр өчен әле 1 сәгать дәвамында тавышлар юллап җибәрә аласыз. Без алга таба дәвам итәбез. 1 апрель көне Илгиз Хасан шыңган мәктәп елларын искә төшергән. Мәктәп елларында һәр вакытта да без егетләр белән төрлечә бер-беребезне алдалы идек дип сөйли безгә Илгиз, ләкин хәзер ул моның белән мавыкмый икән. Аның фикеренчә шаяртып алдау булмый. Менә мәсәлән, бер мәзәк сөйләсәңгә, тормыштагы бер кызыклы ситуацияне сөйләп көлдерсәң, менә ансын мин яратам дип сөйләде ул безгә. Тагын Илгиз үзенең җырларына тавышлар юлаучыны ярата икән. Инде бу минутларда шәй табына артында утыручы тамашачыларыбыз телевизор тавышларын ныграк ачыгыз әле. Эфирда Шәйле табын исемле җыр.
Biz turdan туры эфирда эшлибез һәм шуның өчен тапшырыбызны алга таба дәвам итигәле. Шиялектә таныштык дип җырлаучы Винарис ил-егет 1 апрель көнне үзе дә шаяртырга ярата икән һәм аны да еш кына алдалыйлар икән. Әле менә берничә ел элек кенә аның бер артист дусты шалтыратып, Винарис 3 көннән концерт була, шул адрес буенча килеп җит дип шалтырата. Винарис костюмнарын, кирәк-яракларын алып, кирәкле урынга барып җитә. Ишек шакый шалтырата, ачучы булмый, ишекләр ябык. Инде теге артист егете шалтыратып, Винарис 1 апрель көнне нинди концерт инде ул бар, иңә кайт дип әле шелтә дә белдерде дип көлә-көлә сөйләде безгә Винарис. Гомумән инде җырчы кеше үзенең һәр вакытта да күтәренке кәефтә булуын ассызыклый, минем миссиям бу дөньяны бизәү ди ул. Инде кайнар хитның миссиясе әлбәттә сезнең тавышлар ярдәмендә иң шәп җырларны ачыклау һәм әлбәттә әгәр дә сезгә Винарисның җыры ошый икән, сез аны беренче итәргә телисез икән, тавышлар юллагыз. Махмутова, жәй бітәбейт, клипті шәресі бар. Сен вообще нормальный кіші ма? Сен вақытның көп ме екенін білесің ма? Ертеңгі сағат 4. Махмутова, жәй бітәбейт. Білесің, менің клип шундай болырға тиіш. Şiye pişen, şiyelikte tanıştık. Kızıl şiyelerine karab, senin bilen kavuştuk. Hirinler şiye gibi, balık tatlılığına. Senin aşağı şandın bin, mehabet saflığına. Здравия желаю, ГАИ города. Почему так громко? Нарушаем 5 утра. Көңілді ме? Камеру убери. Давай громче. Hirinler şiye gibi, balık tatlılığına. Senin aşağı şandın bin, mehabet saflığına. Клипларны олай қазір түсірмейді. Клиплар креативный болырға тиіш, спортивный. Клиптан шок болырға тиіш. Жарар? Şiyelikte kıyaş düşen, sibi baltık nurları. Ömürde de min unutmam, bu dünyada sin varım. Hirinler şiye gibi, balıkın tatlılığına. Senin aşağı şandın min, mehabet saflığına. Hirinler şiye gibi, balıkın tatlılığına. Senin aşağı şandın min, mehabet saflığına. Ну, сядешь? Вообще нету. Сена Гүлбара болмая енді. Потому что senin идеяларың шыша түгел. Нешеге шатты біліңдер? Şiyeliktere kadı bizge, şiyelikte kuandı. Kızıl şiyelerini sanap, biz bir gelip yuvandık. İrimler şiye gibi, balık tatlılığına. Senin aşağı şandın min, mehabet saflığına. İrimler şiye gibi, balık tatlılığına. Senin aşağı şandın min, mehabet saflığına. Анда КамАЗ келді, шия білән. Точно, менің клип шия турында бейт. Шиелер білән. Балада яна! Кто заказывал шияны? Заходи. И вишенка на торт. Рахим и Тегис. Мы пришли. İrinler şiye gerek, balık tatlılığına. Seni aşağı şandın min, mehabet saflığına. İrinler şiye gerek, balık tatlılığına. Senin aşağı
сафығына. Кайнар хит, кайнар хит. Болгар радиосында. Шимпе иртәсе без ТНВ каналында Кайнар хит тапшырын алга таба дәвам итәбез. Инде 3 җырны тыңлап чыктык, аларга сез тавышлар юллый торыгыз, ә без инде чираттагы җырларга күчик. Ә чираттагы җырчыбыз безнең Венера, үзенең бик ышанучан, инде бер катлы булуын искәртте. Әгәр дә аңа син 1 миллион сум акча оттың дип шалтыратсалар, ул кош тоткандай сөенәчәк. Ә инде моның ялган икәне сизелсә, бердә борчылмаячак, чөнки холкы шундый. Ә менә 1 апрельгә килгәндә, моннан берничә ел элек ул үзенең дустын алдаганын сөйләде. Башка бер номердан тавышымны үзгәрттем дә, сезне күршеләрегез эзли. Сезнең фатирыгыз аркасында аларның фатирларын су баса дип шалтыраттым ди. Ә аннары шундый инде үземнең телефонымнан 1 апрель белән кутладым дип оялып кына сөйләде Венера. Венера, оялырлык берни дә юк, иң мөһиме вакытында шалтыраткансың һәм әйткәнсең бит. Инде Кайнар хитның китте мәхәббәт китте исемле җыр дәвам итә.
Алга барабыз дуслар, инде апрель айының тагын бер катнашучысы ул Арсен Камакаев. 1 апрель көнендә дуслары, иптәшләре арасында ул да шаяртып алырга бик ярата икән. Ә менә бу юлы инде үзе капканга эләккән. Эш булай була. Ул бер дустыннан бик текә гитаристның телефон номерын сорап ала. Әлеге номерны аңа SMS аша җибәрәләр. Инде Арсен шалтыратып гитаристны сорый, трубканың теге ягында бер әби бернинди гитаристны белмәвен җиткерә. Инде зак кына сөйләшкәннән соң Арсен аны алдауларын аңлый. Әле бу шаярту өчен дустына җавап кайтармаган. 2 елга аны сюрприз көтә диеп сәламнәр юллап кала ул дустына, исемен әйтмәде. Инде Арсен Камакаев үзенең җыры белән кайнар хитны дәвам итә. Әгәр дә бу егетебезнең җыры сезгә ошаса, тавышлар юллагыз. Сиңа гашык булдым, бер күрүдә сине яраттым. Матурлыгың гүзәл йөзең белән, син бит иркәм үзеңә караттың. Мин бәхетле, сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Ходай биргән төрле сынауларны, иңгә-иңне куеп үттек без. Йөрәкләрдә булган мәхәббәтне, уртак булган бәхет иттек без. Мин бәхетле, сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Кадерле дуслар, без бүген апрель айының катнашучылары белән танышабыз. Ләкин Болгар радиосы дулкыннарында сез инде аларны 1 апрельдән үк ишетә башладыгыз. Шулай булгач инде тавышларны да сез кемнәргә юлларга кирәклеген бик яхшы үзегез өчен аңладыгыз һәм
таблицага күз салыйк әле. Кемнәр өчен җан атасыз икән? Һәм без күрәбез, инде беренче урында Венера икән. 708 тавыш килеп иреште аның исеменә. Икенче урында Сирина Зәйнетдинова, Эльвина 3нче урында 127 тавыш, икенче урында безнең Ришат Фазлы Әхмәтов. Аның бит яңа җыр һәм бүген клибының премьерасы булачак. Димәк, аның клибын күрмичә калмагыз, көтегез, бик тиздән аны да күрсәтербез. Әлегә әйдәгез алга таба дәвам итик әле. Һәм инде безнең чираттагы катнашучыбыз ул Зарина Асылкаева. Һәр елны будильнигына ул инде кешеләргә ышанма дип язып калдыра икән. Ләкин һәр елны алдана. Менә мәсәлән, узган елны гына аның иптәш дусты шалтыратып, иртән иртүк була бу хәл, инде син безгә кунакка килдеңме әллә, синең машинаңны үзебезнең ишек алдында күрдем дип шалтырата. Йокысыннан айнымаган кыз әлбәттә куркуга төшә, машинамны урлаганнар, полициягә шалтыратырга кирәк. Һәм инде полициягә шалтыратыр алдыннан тәрәзәгә күз сала. Машина урынында. Шундук алдауларын аңлап, инде кызга иптәш кызына шалтырата һәм кирәген бирдем дип сөйләде ул безгә. Менә шундый шаярулар да була икән. Инде Зарина Асылкаеваның җырына күчәбез, әгәр дә җырышы икән, тавышлар еларга онытмагыз.
Апрельнең тагын бер катнашучысы бик шибәр, матур, мөлаем хатын-кыз, ул да булса Айлин. Инде студент елларында еш кына курсташларын алдый торган булган. Юк, 1 апрельдә генә түгел, гадәти көндә дә. Бүген дәресләр булмый дип берничә тапкыр өйләренә дә кайтарып җибәргән булды инде аларны дип сөйли ул безгә. Ә менә аның үзен алдарга курыкканнар. Мине ниндидер бер усал, бик җитди кыз итеп кабул итәләр. Шуңа күрә алдарга курыкканнардыр инде дип фикер белән уртаклашты Айлин. Инде хәзер дуслар, без аның исеменә дә тавышлар көтеп калабыз. Рәхим итегез, әйдәгез бергәләп тыңлыйк. Кайвакыт җәяүчеләр җаваплылыктан кача ала, әмма бу ул очрак түгел. Банкны басу буенча эш кузгатылган, шикләнүче җәяүчеләр тоткарланган, тикшерү эше бара. Сәгатьнең телләре саный мизгелләрне, көннәрне, төннәрне берәмләп. Вакыт җитми кала һәр чак, көткән чакта озак, туктап торган сыман килеп җит. Җанкаем, икәсин һәм мин, онытырбыз дөньяларны. Беркая сине җибәрмим, ашыктырмыйк вакытларны. Җанкаем, икәсин һәм мин, онытырбыз дөньяларны. Беркая сине җибәрмим, ашыктырмыйк Гелдә синең белән генә тәмам бөтенләйгә ынтыласым килә бер генәм. Эрет назлы куеныңда, кайнар кочагыңда, сөю чагында иркәләп. Җанкаем, икәсин һәм мин, онытырбыз дөньяларны. Беркая сине җибәрмим, ашыктырмыйк вакытларны. Җанкаем, икәсин һәм мин, онытырбыз дөньяларны. Беркая сине
рәхәтләнеп, ләззәтләнеп утыручы Айлинга бу минутларда 20дән артык тавыш килде. Тапшыру ахырына кадәр, якынлашканчыга кадәр сез әле тагын да күбрәк әлеге безнең җырчыбызга тавышларны юллап җибәрә аласыз. Инде башка җырларда ошый икән, рәхим итегез, менә аларның телефоннары, игътибарлы булыгыз, һәрбер җырчыбызның телефоны төрлечә. Инде теге яки бу җыр ошый икән, диккать белән телефонын язып алып, сез инде үй телефоннарынан шалтыратып тавыш бирә аласыз һәм җырчыны беренче итәргә телисезгән номерлардан берничә мәртәбә шалтыратырга да мөмкин. Без аларны кабул итәчәкбез. Һәм тагын бер кат исегезгә төшерәм. Атна дәвамында сез әлеге җырларны Болгар радиосы дулкыннары аша ишетә аласыз. Һәм инде анда да тавыш бирү юлы бик җиңел. 55-77 саннарына ТНВ сүзеннән соң буш ара калдырып, җырчының кодын язып җибәргә кирәк. Инде җыр яңгыраганда аның кодлары әйтелә Болгар радиосы дулкыннары аша. Без алга таба дәвам итегәле. Һәм безнең чираттагы катнашучыбыз ул автор, башкаручы Виталий Агапов. Көн күрештә дә, инде шулай юк, көлке көнендә дә ул алдаларга яратмый икән. Минем натурма, холкыма туры килми дип сөйли ул безгә. Ә менә үзен еш кына алдылар икән, бер катлылыгым белән ышанам шул инде дип уртаклашты ул безнең белән. Әле менә соңгы тапкырда күршесе шалтыратып алдаган. Синең машинаң минем машинага ишек алдыннан чыгарга комачаулы, зинахар алып куй дип шалтырата. Аны-моны уйламаган Виталий әфәнде чыга һәм алдауларын аңлап ала. Һәм инде ачуланмый, әлбәттә, елмаеп кына карый. Автор, башкаручы Виталий Агапов. Сыңа калдым исемле җыр кайнар хитта. Izledim tapmadım senin kebek min güzel çeşkelerini şiir yüzünden sima kaydım irkem talabana boşup yetişmedim songa kaladım sima kaydım talabana boşup yetişmedim songa kaladım Aksan ağabey, Zahran'ın hallerini çıksın. Ya oğlum, geçecek evde şuna. Yetişmedim irkem beylegensin sin Tarmaş yollarına başka dilen Kayıdıp kayınlarga süyenip yıladın Sırlarımını bana söyledin Kayıdıp kayınlarga süyenip yıladın Sırlarımını bana söyledin Yaşlarını sürdü, ulağa şeşke tutup, sizini kutlarga deyip toyga kildi. Güzellerini de senin munsuzlar, baya gitti şayanı şakalara. Güzellerini de munsuzlar baya gitti şayanı şakalara İzledim, kopmadım senin gibi min güzel çeşkelerini jir yüzünden
Güzelleringde senin muğsular Baya gitti şayanı şakalara Güzelleringde senin muğsular Baya gitti şayanı şakalara Baya gitti şayanı şakalara Шулай итеп, дуслар, алга таба дәвам итәбез. Көрәш кызганнан кыза бара. Әйдәгез тагын бер кат турнир таблицасына күз салыйк әле. Беренче баскычка кемне урнаштырдыгыз икән? Һәм без күрәбез, Венерның җыры сезгә бик ошаган. 1000-нән артык тавыш җыеп килә кызыбыз. Ришат Фазли Әхмәтов 478 тавыш. Һәм инде 3нче урында безнең Алия Карачурина икән. Алга таба да тавышлар үзгәрергә мөмкин. Барысы да сездән тора. Теге яки бу җыр сезгә ошый икән, бетараф булмагыз, мөмкин кадәр күбрәк тавышлар юллап, яраткан җырыгызны беренче баскычларга күтәрегез. Алга таба дәвам итәбез. Татар эстрадасының иң тыйнак, ләкин дә бик моңлы тавышлы Алия Карачурина 1 апрель көнендә шаяртырга бик ярата икән. Бигрәк тә мәктәп елларында ул үзенең классташларын кызыклы ситуацияләрдә калдырырга бик яраткан. Ни өчендер миңа ышаналар иде дип сөйли безгә Алия Карачурина. Ә менә үзенә тавышлар юллаучы кешеләргә ул үзенең ихлас рәхмәтләрен ирештерә. Юк, монысы инде ялган да шаяртуда түгел. Дуслар, әйдәгез Алия Карачуринага тагын да күбрәк тавышлар юлдык. Әлегә ул 3нче
Бу минутларда Алия Карачуринага 300-дән артык тавыш килеп иреште. Ләкин беренче булыр өчен бу гына аз дуслар, шуңа күрә әйдәгез тагы да күбрәк тавышлар юллап җибәрик әле. Инде чиратта катнашучыбызга күчәр алдыннан тагын бер бик шәп проект турында исегезгә төшерим әле. Болгар радиосында Болгарны тыңласаң үзеңне ишетерсең исемле проект тулы көченә эшли. Һәм инде дуслар, бик җиңел монда катнашу сезгә бар тик Болгар радиосының социаль челтәрләренә Болгарда җырлыйм хэштегы белән үзеңнең видеоңны урнаштырырга кирәк. Ничек яздырасыз, ничек җырлыйсыз, көйгә кушылып җырлыйсызмы, үзегез генә җырлыйсызмы, гитарага кушылып җырлыйсызмы? Бусы барысы да үзегездән тора. Иң мөһиме хэштег Болгарда җырлыйм. Һәм инде беләсез, җиңүче Болгар радиосының берничә концертында чыгыш та ясый алачак. Сезгә зур уңышлар теләп калабыз. Алга таба дәвам итәбез дуслар. Чираттагы катнашучыбыз һәм иң соңгы катнашучыбыз ул татар эстрадасының иң шаян егете Ришат Фазлыәхмәтов. Моннан берничә ел элек инде дусларын алдавын сөйләде бит әле ул безгә. Берничә дустына төрле адресларны күрсәтеп чакыру юллаган. Күптән очрашкан, юк күрешкән, юк әйдәгез очрашык дип SMS хат яза. Һәм инде 10-15 минуттан дөресен әйтеп язармын дип утырганда гына үзенә хат килеп төшә. Ришат, без уйладык та синең үзеңә кунакка килергә булдык. 1 апрель белән дустым диелгән. Алдалый белмим инде мин, шуңа күрә башка тоттымым да дип сөйләде ул безгә көлә-көлә. Дуслар, аның клибына күчкәнче тагын бер сүз генә әйтәсем килә. Дөресрәге инде җырчының сөенеше. Әлеге клипны сез ТНВ каналында Кайнар хит кысаларында беренчеләрдән булып күрәсез. Әлеге клип әлегенә китабадан төшкән һәм кичә генә әзер булган. Ягез әле бергә карап карыйк, нәрсә килеп чыкты икән. Башыңызды күтәрегез! Сен мен аңлат нәрсе болды? Сен чемпионатқа жиынасың ма? Бұлай болса сен чемпионатқа бармысың? Шәшкәләрнең өссән соңгысын, соң булса да биргә шуң булсын. Назларынан сискәнеп китәм, бу дөньяда сөю бар икән. Серләреңне миннән яшермәм, юк барларда борчылып йөрмәм. Мәхәббәттә янмый кем генә, җан сөйгәнем иркәм син генә. Серләреңне миннән яшермәм, юк барларда борчылып йөрмәм. Мәхәббәттә янмый кем генә, җан сөйгәнем иркәм син генә. Булмый икән яшәп күркиле, сөю белән бәхетне бүлеп, яшик бергә елмаеп көлеп, мәхәббәтнең кадерен белеп. Серләреңне миннән яшермәм, юк барларда борчылып йөрмәм. Мәхәббәттә янмый кем генә, җан сөйгәнем иркәм син генә. Шикләр тумасын, көнләшүләр бердә булмасын. Мин һәрвакыт синең яныңда,
Яратам бит тагын да. Серләреңне миннән яшермәм. Юк-барларга борчылып йөрмәм. Мәхәббәттә янмый кем генә. Җан сөйгәнем иркәм син генә. Серләреңне миннән яшермәм. Юк-барларга борчылып йөрмәм. Мәхәббәттә янмый кем генә. Җан сөйгәнем иркәм син генә. Мәхәббәттә янмый кем генә. Җан сөйгәнем иркәм син генә. Җан сөйгәнем иркәм син генә. Сезнең тавышлардан күреп торабыз, дуслар, Ришат Фазли Әхмәтовның җыры берегезне дә битараф калдырмады. Бик тырышасыз, беренче итәргә тырышасыз, ләкин нәтиҗәләрне без бераз гына соңрак ясарбыз. Әлегә рекламага тукталып алыйк әле. Кайнар хит, Болгар радиосында. Шулай итеп, дуслар, без инде апрель айының 10 катнашучысы белән танышып чыктык. Менә алар Болгар радиосының милли музыка премиясына дәгъва кылучы җырчыларыбыз. Кайсысы беренче булыр, моны әле без ай азагында гына беләчәкбез. Ә менә бу юлы атна җиңүчесе Венера булып танылган "Китте мәхәббәт китте" исемле җыр өчен сез инде 1000-нән артык тавыш юлладыгыз. Алга табам инде тагын беренче баскычларга кемнәрне күтәрерсез, алдагы атналарда без моны белербез. Исегезгә төшерәм, дуслар, әлеге җырларны шулай ук Болгар радиосы дулкыннарында да ишетергә мөмкин. 5577 саннарына ТНВ сүзеннән соң буш ара калдырып яраткан җырның код номерын гына язып җибәрергә кирәк. Шул рәвешле сез инде атна дәвамында да яраткан җырыгызга тавышлар юллый аласыз. Инде бүгенгә сезнең белән сау булашыр минутлар килеп җитте. Дуслар, инде 7 көнгә генә сау булашабыз. Бу 7 көн бик тиз генә үтеп китәр. Шуңа күрә әйдәгез бергәләшеп өйдә калыйк, өйдән чыкмыйк, якыннарыгызны саклагыз һәм үз-үзегезне саклагыз. Җыр моң дәрьясыннан аерылмагыз. Киләсе чырышларга кадәр сау булып торыйк. Бушлай тавыш бирү системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Кайнар хит,